Яңалыклар чыгарылыш үзешен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Алкоголь сатучы эшмәкәрләр законга каршы эшли. Алкоголь инспекциясы хезмәткәрләре нинди кагыйдә бозу очракларын теркәде, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Бушлай һәм аноним рәвештә ВИЧ-инфекцияга экспресс-тест үткәрелә, бөтен Россия күләм акцияга кушылды. Аның барышын Ләйсән Ханова күзәтте. Татар әдәбияты һәм туган якны өйрәнү китапханәсе яшьләрне чакыра. Биредә гаилә танышу клубы эшли. Бу хакта тулырак Мәрьям Файрушина. Чаллыда спиртлы эчемлекләрне закон буенча тыелган вакытта сатуны дәвам итәләр. Алкоголь инспекциясе белгечләре атнасына берничә тапкыр тикшерүләр уздыра. Һәр чакта да диярлек закон бозу очраклары теркәлә. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Зур супер һәм гипермаркетлар гадәттә закон бозмый спиртлы эчемлекләрне сатудагы таләпләрне комплекс эшләрендә урнашкан кечкенә кибетләр үтәми. Шуңа да сатып алучылар турыдан-туры шунда бара. Сәгать иртәнге 10 ярты Зәп бистәсендә урнашкан кибеттә миңа сыра сатмадылар. Әмма безнең иҗат төркеме кибеттә алкоголь продукциясын сату очрагын теркәде. Сатучы безнең камераны күрмичә пакетка шешәләр салып арткы ишектән чыгарып бирде. Ә икенче сатып алучы сыраны сәүдә залында ук алды. Вы не продали, да, другим продаете? Продали. Здравствуйте. Почему Ну, это просто старый знакомый наш, поэтому продала. Әле кичә генә алкоголь инспекциясы белгечләре бу кибеттә тикшерү уздырды, әмма сатучылар сабак алмаган. Буквально в понедельник, в утреннее время, с 6 утра наши сотрудники начали осуществлять деятельность. Были выявлены 4 факта реализации алкогольной продукции, в основном это пивная продукция, в запрещенное законом время. Это такие магазины, как Чулпан, Альянс, на ГЭСе магазин Марс и на Зябе мини-маркет. Кайбер сәүдә нукталарында тикшерүләрдән соң законга буйсына башлыйлар. Без моны ГЭС бистәсендәге Марс кибете мисалында күрдек. Законны үтәмәү кыйммәткә төшә ди белгечләр. Вәкаләтле затлар өчен штраф күләме 20 мең сумнан башлана. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Әгәр сезнең ниндидә булса проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез. Безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Чаллы Россия күләмендә үткәрелә торган ВИЧ-инфекцияга тест экспедиция дип исемләнгән акцияга кушылды. Тест үткәрүнең мобиль пунктлары илнең 120 шәһәрен үз эченә алачак. Чара СПИД проблемаларына игътибарны юнәлтүне күздә тота. Бүгенге көндә Чаллыда 1995 ВИЧ-инфекциялы шәһәрдәш исәптә тора. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. Кызыл киң тасма төшерелгән ак автомобиль ерактан ук күренеп тора. Мобиль пунктта спид үзәк белгечләре бушлай һәм аноним экспресс-тест үткәрәләр. Тикшерү үтәргә теләүчеләр аз түгел, күбесе яшьләр. Бу чара бик мөһим, минемчә. Үземнең сәламәтлегемне һәм якыннарымның сәламәтлегемне кайгырту өчен инде ул. Күпләр ВИЧ-инфекция бездән читтә йөри дип уйлый һәм ялгышалар дип белгечләр. Әлеге чарада әлеге проблемага кешеләрнең игътибарын җәлеп итүне максат итә. На сегодняшний день, если в начале 90-х, когда ВИЧ только появился, да, и он приравнивался сразу к СПИДу, считалось, что ВИЧ равно СПИД, равно смерть, там был в основном наркотический путь передачи, то сегодня наркотический и половой сравнялись 50 на 50. Экспресс-тест үткәргәндә канны бармактан алалар. Аның бер тамчысы махсус индикаторга төшерелә. Бер сызык нәтиҗә тискәре, барысы да яхшы дигән сүз. Ике сызык анализны махсус лабораториядә тагын бирергә кирәк дигәнне аңлата. Тестның дөрестлеге 99% ди экспертлар. Анализ нәтиҗәләрен 2 минуттан алып 5 минутка кадәр вакыт эчендә әйтәләр һәм кеше урында ук үзенең сәламәтлеге турында мәгълүмат ала. Россия күләм бу акциядә Татарстанның 4 шәһәре Чаллы, Яшелүзән, Түбән Кама һәм Казан катнаша. Нәтиҗәләр республика башкаласында 21 сентябрьдә ясалачак. Ләйсән Ханова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Китапхана яшьләр өчен танышу һәм аралашу урынына әйләнгән. 12-нче татар китапханәсе Хәят мөслимәләр җәмгыяте белән берлектә гаилә клубын булдырган. Аның максаты гаилә корырга теләге булган яшьләрне кавыштыру. Яучылар белән хәбәрчебез Мәрьям Файрушина очрашты.
14:01 йортында урнашкан татар әдәбияты һәм туган якны өйрәнү китапханәсендә гаилә клубы эшли башлады. Бүген татар егет кызларының ялгыз калулары, корылган гаиләләрнең таркалуы безне бик борчый ди оештыручылар. Шуңа да алларына җитди максат куйганнар. Гаилә корырга теләгән татар егетләрен, татар кызларын китапханәгә чакырып, алар өчен төрле кичәләр, Чаллы язучылары белән, психолог, Чаллы шәһәрендә күп еллар узак тигез гомер итүче гаиләләр белән очрашулар оештыру. Гаилә клубына очрашулар һәр атнаның пәнҗешәмбе көнендә сәгать 5-тән соң булыр дип көтелә. Катнашырга теләүчеләргә бирегә килеп анкета тутырырга һәм фотография алып килергә кирәк. Biz birinci atnasında yaş kızlar için, ikinci atnasında yaş yigitler için, üçüncü atnasında şu yaşlarını birleştirip ortak şara ütkeriyor. Hem indi 4. ayının 4. pencerşemesinde türlü yaştagi milletteşlerimizin çakırıp, onlar bile de tanıştırı şuraşular ütkeriyor, niyetlep durabız. Беренче очрашу 10 кеше җыелгач булачак. Тулырак мәгълүматны китапханәгә шалтыратып белергә мөмкин. Мәрьям Файрушин, Эльдар Шайдуллин, Яңалыклар. Бәкір шифаханасына 85 ел юбилейны зурлап үткәрәләр. 10 көн дәвамында учреждениедә республиканың сәнгать осталары чыгыш ясый, ярышлар, квестлар, ярминкәләр уза. 85 ел элек Татарстанның гүзәл бер почмагында дәвалый һәм яшәртә торган соз ятмалары барлыгы ачыклана. Бәкір шифаханасының тарихы шуннан башлана. Хәзер санаторий елына 17 мең кешене кабул итә. Төрле авыруларны дәвалау курсларыннан тыш, биредә гаиләләрнең иң зур хыялларын тормышка ашырырга ярдәм итәләр. Бәкір шифаханасын яратып киләләр. Рәсәй почмагыннан, чит илдән, бигрәк тә инде менә татар теле, туган тел сөйләшергә дип, аралашырга дип. Юбилей уңайыннан 14 сентябрьдан ял итүчеләрне санаторийда бай мәдәни программа көтә. Ля Примавера оркестры чыгышы, татар эстрадасы йолдызлары концерты. Күңел ачу чаралары исемлеген тагын да дәвам итәргә мөмкин. Тәҗрибә күрсәткәнчә, ял итүчеләрнең күбесе монда кабат киләм дигән уй белән кайтып китә. Монда бик матур, ял итү өчен менә дигән урын миңа бик ошый. Шулай ук ял итүчеләр өчен спорт ярышлары үткәрелеп, ярминкәләр оештырыла. Тантаналы чарада Бәкір шифаханасы хезмәткәрләрен дә билгеләп үтәләр. Чөнки персоналның мөлаемлыгы, табибларның профессионаллыгы бер җирдә дә булмаган үзгә мөхит тудыра да инде. Зур юбилей 20 сентябрьдә фейерверк белән тәмамланачак. Хәзер рекламалы мәгълүмат Чаллыга кабат умартачы Пигановлар килде. Алар шәһәрдәшләрне яңа бал белән сыйлый. Гадәттәгечә татлы продукт белән КамАЗ мәдәният сараенда сәүдә итәләр. Ярминкә атна азагына кадәр дәвам итәчәк. Умартачылар сатып алучыларга бары тик сыйфатлы һәм яңа йыртылган бал тәкъдим итә. Бу елы Чаллыга балның 20дән артык төрен алып килгәннәр. Татлы продукт Россиянең кояшлы районнарыннан җыелган. Пигановлар умартасы күчмә, шуңа күрә балның төрләре дә күп, сирәк очрый торганнары да. Собранные с разных регионов, таких как Волгоградская область, Ростовская, Астраханская область, Адыгея, Краснодар, Липа, Башкирия. Ну, вот такие сорта, как дикие медоносы высокогорья, белая акация, каштан, орех. Он в Татарстане не растет. Пигановлар безнең шәһәрдә ай сайын була, сентябрьдә исә икенче килүләре. Чаллылылар кышка әзерләнә. Шуңа балны күпләп алалар. Сатып алучылар өчен бай ассортимент тәкъдим ителә. Балны урында татып карау мөмкинлеге дә бар. Гречисный тоже ничего, тоже с каким-то вкусом таким вот. Ну, липа, как мне, она такая уже, оптимальная самая. Не знаю, липа тоже понравилась, мне это башкирский мед. Шәһәрдәшләр балны кулай бәядән сатып алырга мөмкин. 3 литрлы банкадагы чәчәк балының бәясе нибары 1000 сум. 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүләккә. Сатучылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр КамАЗ мәдәният сараенда эшли. Ярминкә 23 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Как правильно выбрать шубу? Хочется красиво, тепло и не очень дорого. Грандиозная распродажа на шубном базаре из Пятигорска. Роскошная норка, мутон от 15 тысяч рублей. Большое разнообразие фасонов приятно удивляют. Только с 18 по 23 сентября. Стоит поторопиться. Шубный базар. Новый город. ДК КамАЗ. Ивановский текстиль-центр. Носки 20 рублей, ночные сорочки 250 рублей, халаты 430 рублей. Павильон на парковке гипермаркета «Мегастрой». Набережно-Челнинский проспект 37А с 13 сентября по 7 октября.